Роликлы тимир аяк, балык тоту өчен кармак, спорт инвентарьлар һәм шоколадлар. Чулпан һәм Фома мәктәбе укучылары Татарстан Республикасы Диния нәзарәте үткәргән викторинада катнашып, әнә шундый бүләкле булды. Пәйгамбәребез кайчан туган, Коръәндә ничә аят бар? Бер караганда авыр тоелган бу сораулар алдында укучылар югалып калмады. Бер-берсен бүлдерә-бүлдерә, Казан мөгаллимнәрен шаккаттырып, бик ансат һәм тулы җавап бирде алар. Бу Алсу Фәйзетдинованың чираттагы медале. Ул һәр дөрес җавап өчен бирелә. Уен ахырында медальләрнең саны буенча җиңүче билгеләнә. 4нче дөрес җавабы кызны тимер аяклы итте. Мин бүгенге викторинада 4 медаль алып, беренче урынны алдым. Һәм миңа роликлар бирделәр. Мин алар турында бик каты хыялланган идем. Без икенче урынга чыккан идек. Истәмә сорау биреп, мин җиңүче булдым шулай. Бүләккә кармак бирделәр, бүләк иттеләр. Бу кармак турында мин күптән хыялланган идем. Чөнки үземдә балыкка яратып йөрим. Мәчеткә атнага 2 тапкыр барабыз без. Бик күп балалар йөри. Һәм бу бәйгеләр инде киләчәк яшь буынга да бик файдалы дип уйлыйм. Бу чара ислам динен куәтләүдә, иҗтимагый тормышта уңай чагылыш табар диләр викторинаны оештыручылар, Татарстан Республикасы Диния нәзарәте белгечләре. Бу викториналарны без районнар буенча күп үткәрәбез. Максаты балаларга Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тарихын таныту, аларны кызыксындыру, дин белән. Менә аның төп максаты шунда инде. Бу дин әһелләренең Нурлат укучылары белән беренче генә очрашулары түгел. Автор башкаручы Ильяс Халиковның җырлавын да яшь тамашачы яратып кабул итте. Biz уйлыйбыз, балалар белән эшләргә кирәк дип, чөнки безнең киләчәгебез, безнең өметебез дип әйтергә кирәк инде. Шуңа күрә балаларны бераз мавыктырыр өчен дә үзебезчә бүләкләр дә ясыйбыз, аларга сораулар бирәбез. Алар белән ничектер викториналар үткәрәбез. Һәм шушы бүләкләрне инде безгә Диния нәзарәтенең Закат Хәйрия фонды ярдәме белән без аны шушы эшебезне алып барабыз инде. Викторинадан бер кеше дә буш кул белән китмәде. Алдынгы урыннар ала алмаган балалар тәмле бүләкләр белән сыйланды.